Абдулла Тукай исемендәге Казан дәүләт филармония солисткасы Гөлнара Байназарова. Якты юл тургайлары, Самат Шакир сүзләре. Якты юл колхозының 50 еллыгына багышланган Якты юл тургайлары җыры өчен Татар автономиялы Совет Социалистик Республика Балтач районының Якты юл колхоз идарәсе, партия оешмасы һәм Дөрша авыл советы Сара Садыкованы мактау грамотасы белән бүләкләде. 1981 ел. Рояльда Илдар Арсланов.